Qozan Экспо үзәгендә Агро-Волга 2022 холыгара агросәнәгать күргәзмәсе ачылды. Россия аграрийлары башкалабызга соңгы казанышлар белән танышу, агросәнәгать комплексы шулай ук импортны алыштыру шартларында тармак үсешенең мөһим мәсьәләләре буенча фикер алышу өчен җыелды. Агро-Волга мәйданы 48 гектарны били. Күргәзмәдә 400-дән артык компания тәкъдим ителгән. Традицион рәвештә яңа техниканы, запас частьләрне, җиһазларны күрсәтүдән тыш эшлекле чаралар да уза. Агросәнәгать өлкәсендә фәнни-гамәли проектлар ярминкәсе уникаль блок булып тора. Аграр һәм ветеринария проектларын тәкъдим итәләр. Күргәзмә комплексы мәйданчыгында Татарстан сөт җитештерүчеләр берлеге идарәсенең киңәйтелгән утырышы булды. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров экспозиция белән танышты. Сөтчелек тармагында нәселле мөгезле терлек конкурсына старт бирде. Анда савым буенча дөнья һәм Европа дәрәҗәсенә ирешкән сыер савучылар катнаша. Шулай ук сакчыл җитештерү, азык-төлек иминлеге һәм авыл хуҗалыгын цифрлаштыру турында да фикер алышалар. Монда өйрәнерлек әйбер күп. Безнең бөтен хуҗалык җитәкчеләре, хуҗалык специалистлары, агрономнар, монда барсы да килеп караса, килеп карарга тиешләрен узган елда чөнки кеше күп булды. Бик файдалы площадка. Монда быелны безнең 400-дән артык компания монда катнаша, 400-дән артык компания. Үзебезнең Россия компанияләре барсы да